Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Сез НТР каналында көн темасы тапшыруын карыйсыз. Алып баручы мин Гөлназ Кашаева. Түбәнкам районында чәчү эшләре тамамланды. Тик аграрийларның кул кушырып утырырга вакытлары юк. Берсе тамамлана, икенчесе башлана. Бүген без студияда кыр эшләре турында Түбәнкам муниципаль районы башкарма комитетының җитәкчесе урынбасары Альфред Нигъмәтҗанов белән фикер алышачакбыз. Хәерле кич. Хәерле кич, Гөлназ. Альфред Галимович, җәй быел бик иртә килде. Май айында 30 градуска кадәр җылытты. Кыр эшләре өчен бу уңай күренешме? Беренчедән, мен Гөлназ әйтеп китәсем килә, язгы кыр эшләрен без 9 апрельдә башлаган идек. Ишкан төстә безнең механизаторыбыз, җитәкчеләребез язгы кыр эшләрен үткәрдек дип әйтергә кирәк. 60-тан артык тагылмалы агрегат белән 20-дән артык комплекс эшләп, язгы кыр эшләрендә 31800 гектарда мәйданда чәчү эшләре алып барылды. Шуларның безнең почти 17000 гектары бөртеклеләрне чәчтек, 4000-дән артык азык культураларын чәчтек. Шул вакытта беренче булып, әлбәттә, дым каплату, күп еллык үләннәрне тукландыру. Шул вакытта күзге культураларын тукландыру алып барылды. Бүгенге көндә безнең районыбыз буенча 64000 гектар сөрүлек җирнең 48000 гектар җирендә чәчүлекләр белән бәйләнгән, тулланган дип әйтергә кирәк, чәчелгән. Шуның инде безнең әйткәнемчә барлыгы күзге культураларга, язгы культуралар бергә 22000 гектарда бертөкле культуралар чәчелде. 14000 гектардан артык мәйданда азык культуралары һәм техник культуралар дип әйтергә кирәк инде. Бу рапс, майлы тырма һәм шул вакытта көнбагыш чәчелде. Бүгенге көндә менә нәрсә дип әйтергә телим. Беренчедән яум төшемне әйтергә кирәк әйбет. Обычно май айында 60-65 мм норматив булса, бар тик 23 мм гына яум төшем булды. Әйтеп киткәнегезчә әйбет, ике атналап безнең яңгыр гына түгел әйбет, шул вакытта кызулык та торды әйбет. Ике атна. Эссе торды. Беренчедән безнең үсемлекләрнең формалашуына, әйтергә кирәк, аларның шытуларына һәм башкаларга да әзрәк үзенең тәэсирен итте. Шул вакытта кызу булганда кырткычларда күбәя инде әлбәттә. Безнең кырчылыклар, эшләүчеләребез әлбәттә аңа карап тормадылар. Бүгенге көндә чү беләннәренә каршы 17000 гектарда эшләнде. Бу эшкәртүләр дип әйтергә кирәк. Кырткычларга каршы шулай 13000 гектардан артык җирдә уже эшкәртелде бит. Һәм шуннан тыш тагы авырулар, әлбәттә, һәрбер үсемлекнең үзенең авыруларга каршы тоже 9000 гектардан артык мәйданда эшкәртүләр булды. Аннан тыш 17000 гектарда менә безнең ашламаны бит чәчкәндә кертәбез. Бу бертөкле сымак ашламалар инде бит. Без быел 61 килограмм тәэсир итү дәвамында дип әйтергә кирәк, ул теге тәэсир итү 61 килограмм ашлама кертелде. Аннан тыш яфраклар аша тукландырудагы бүген бара бит. Мин әйтер идем, менә әле кичәгенә дә булса да карап бирдек специалистлар белән бу кызутыру хәзер үсемлекләрнең әйтергә кирәк вегетация дибезендә бит тизләтә. Менә кайсы җирләрдә уже үсемлекләрдә флаговый лист уже барга килде. Ул бер 10-12 көн эчендә башакта чыгарган может язгы культуралар. Әлбәттә безгә бик көтелгән яңгырлар кирәк. Яңгырлар булса, бүген безнең параллельно хәзер уже азык әзерләү башланды. Почти 5000 тоннадан артык синар салынды. Чөнки вегетация бара бит. Бүгенге көндә безнең бит бурыч тора
тірлекләребезне кышлатып шырында яхшы кышлатып чыгу өчен 30 азык берәмлеге азыклар да кирәкләр. Бүген 2 азык берәмлеге әзерләнде инде. То есть мен нәрсә әйтергә телим, безнең кырларда бүген азык әзерләү белән тоже шулай ук шөгыльләнәбез. Орлыкларын кайдан аласыз һәм яңа сортлар кертеләме? Безнең менә республикада бит инде бөртеклеләрнең районлаштыру дип әйтәләр инде. Яңа сортлар алдагы елларга караганда нинди булса, шул арпа буенча да, будай буенча да гына бит. Беренче бөртеклеләр турында әйтәм инде. Солы буенча дагы яңа сортлар кертелә, но бөртеклеләрнең без тулысы белән үзебез әзерлибез һәм салып куябыз. Безнең җитешлек күләмдә 4200 тоннадан артык бөртеклеләр чәчелгән, үзебезнең чәчүлек мәйданнарына җитешлек күләмдә иде ул. Аллаһка шөкер, барса да җитте бит. Но шул ук вакытта оригинальный семинар дип атала инде ул бит. R1, R2, супер элита, элита андыйлар безнең бүген 27-30% мәйданны тәшкил итә. Чөнки һәр елны культураларны, бөртекләрне шулай ук яңа сортларны кертеп торырга кирәк и репродукцияларны алыштырып торырга кирәк. Кукуруза бөртекле чәчү өчен ул силоска да, шул вакытта зерно алу өчен дә ансын сатып алыналар барса гына бит. Чөнки үзебезнең условиядә кукурузаны зернога әзерләп булмый. Ну, чәчүлек өчен әйтергә була. Көнбагыш рапслар тоже сатып алыналар, алар җитешлек белән дә сатып алыналар. Бүген секундә әйткәнчә, шул әйтелгән мәйданнарда техник культуралар 10,000 гектар мәйданда артыктан началар барса да чәчелде шулай. Менә җир эше ул бик авыр хезмәт шулай бит. Эшче куллары җитәме? Ну, бүген секундә да менә кайдыр җитеп бетмәгән җирләрдә бар. Технология бит үсеп тора бит. Скажем, элек DT75 трактор белән чәчсәк, бүген секундә 350-600 ат көчле тракторлар эшли бүген бит. Алар менә әйтеп киттем бит мен, 20 комплекс эшләде. Бу киң комплекслар бит, анда безнең механизаторлар 2 сменада эшләделәр. Вакытында дымны саклау өчен дә, вакытында чәчү өчен дә генә бит. Әлбәттә, менә алдагы елларга безнең механизаторлар әзерләү буенча менә шулай ук компаниянда сүз алып барабыз инде бит, анда училищеда дальше факультетны ачсак. Әлбәттә, кирәк механизаторлар шулай ук улгаеп баралар, сүз дә юк бит. Хотя механизаторлар бүген чәчү чорында, шул урып җыю чорында мен әйтмәс идем, яхшы гына акча алалар. Ну, авыл хуҗалыгы исә авыл хуҗалыгы. Үзегез беләсез, анда бит суббота-воскресенье ялтып булмый инде бит. Анда чәчү башланды икән, суббота-воскресенье карап тормыйсың бит. Урып җыю чоры башланды икән, аны суббота-воскресенье карап тормый. Әлбәттә, кемнәрнедер гадер ул шап бетмидер инде бит. Ну, пока Аллаһка шөкер, механизаторлар үзебезнең куелган бурчлар белән, хуҗалык җитәкче специалистлар белән үзләренең куйган бурчларын үтәп баралар. Яшьләр килсә, тагындай яхшырак булыр иде. Техника яңартыламы? Менә мәсәлән, сезнең техник паркы ни хәлдә? Безнең техника паркы бер условный 1 гектар дип әйтәм инде бит. 226 шартлы трактор. Бу республикада яхшы күрсәткечләрнең берсе дип әйтергә кирәк. Менә безнең крупный теге ире хуҗалыклар дип әйтергә кирәк. Булар Орсисагра бит, Кармалы, шул Түбән Кама, шул Прикамский Союзаграны. Анда безнең яңа технология каралган көчле тракторлар эшли. Әйтеп киткәнчә 350-дән 250-дән ат көче 600-га кадәрлеләр барлар шунда. Быел нинди уңыш көтәсез? Мәсәлән, гектардан нинди күрсәткечләр булачак? Ну, без үзебезнең алга куйган бурыч, конечно, 30-32 центнер бит. Но күреп торабыз, менә бүген секундә һава торышының шулай, пока безгә кырчылык ташлаучылар өчен гел уңай дип әйтмәс идем. Быел кырлык бары күренә бит. Алдагы көннәрдә тагын менә Алла берсә яхшы яңгырлар булса инде 30 булмаса, бәлкем 25-не алырбыз бит. Но уже
күзгі культуралар барыбер дагын үзенең без менә башка елны күзгі культураларны 40 сентнердан ким алмыйдыр ягы. Быел уже где-то 25, где-то 30-да булырга мөртә бит. Шуңа күрә прогнозны точно әйтеп булмый. Әлбәттә, һава шартлары яхшы гына килсә, Алла бирсә, яңгырлар яуса, бүгенге көндә әйтеп киткәнчә кирәкле күләмдә ашламаларны керттек. Бүгенге көндә чүп бүләннәренә каршы, кырткычларга каршы, ширләргә каршы эшкәртелеп бара. Бүгенге көндә яфрак аша тукландыру да шулай ук бара бит. Әлбәттә, һәрбер хуҗалык, һәрбер специалист, һәрбер механизатор яхшы уңыш алуга үзенә тырышалар. Алла бирсә, уңышлы булсын инде. Менә иң яхшы комбайнчылар, игенчеләр, аларны бүләкләү тантанасы көтәме? Без беренчедән менә бит Алла бирсә 12 июньдә Сабантуй була бит. Безнең җитәкчеләрне, кырбатырларын шушы Сабантуйда аларны котлап тәбрик итәчәкбез. Бәйрәм тантанасы булачак бит. Шул вакытта үзебезнең деловой активностьта эшлекле теге крестьян фермер хуҗалыкларындагы быел алар белән бер рәттән шулай ук чакырдык, чакырачакбыз, аларны да тәбрикләп китәчәкбез. Үзегез белгәнчә инде елдагы без урып җыючырына һәр вакыт әйтергә комбайнерларыбыз алдында, механизаторлар алдында шулай ук чыгып элек буладыр бит теге культура работниклар башы аларны җырлап, биеп, аларны тәбрикләп, аларга күчмә кубок биреп, шул вакытта премия биреп, быел дагы шул эшләрен дәвам иттерәбез дип уйлыйм, Алла бирсә. Менә басуларда тагын нинди эшләр хәзерге вакытта алып барыла? Әйтеп киткәнчә, бүген әлбәттә шул кышу беләннәренә каршы, шул кырткычларга һәм авыруларга каршы көзге культураларны бетерсәк тә бит, язгы культураларда шул кыш бара бит. Ул эшләр бара. Чөнки аны туктатмадык әле. Бүген бит аның кайдыр 30%, кайдыр 40% гына безнең планга каралган эшләр эшләнде. Алар бара. Шул вакытта менә параллельно әйтеп киттем инде, бүген азык әзерләү бара бит инде. Күпьеллыкларны чабып, безнең 9,5 гектарда күпьеллыклар, аларны чабып, бүгенге көндә синажга һәм шул вакытта печән әзерләү булачак. Ул бит тоже безнең киләчәк дип әйтергә кирәк. Терлек азык әзерләү, кышлату өчен яхшы, качественный азык әзерләүдә булырга тиеш. Аннан тыш инде систапарлар калдырылды бит инде. Менә ул безнең 60 мең гектардан артык сөрүлек җирләрнең бит 10 мең гектардан артык систапарлар да калдырылды. Алар бит көзге культураларны чәчерләргә әзерләнәләр бит. Анда сидератлар да чәчелде. Шул каршылыкта ул эшләр дә параллельно тоже шулай ук җирләрне әзерләү бара әлбәттә бит. Менә комбайнчылар кырда булганда эштә, аларның тормыш иптәшләре, гаиләләре белән бергә, бәлки безнең тапшыруны карый торганнардыр, Шуңа күрә менә инде сезнең теләкләр аларга менә камерага җиткерә аласыз. Мин беренчедән нәрсә әйтергә телим? Менә безнең зур рәхмәтемне белдерәсем килә, язгы кырышларын матур иттереп вакытында үткәргән өчен механизаторларыбызга, специалистларга, шул ук җитәкчеләргә, авыл халкына, чөнки авыл халкы бит әле кыргына түгел бит. Һәрберсе үзенең бакчасында бәрәңгесен, яшелчәсен утыртып, ул үзеңнә түгел, ул шәһәр халкындагы шул вакытта сатырга, аларны ашатырга шулай әзерләй бит. Барлык авыл халкына, барлык авыл җирлегенә үземнең беренчедән язгы кырышлары өчен рәхмәтемне белдерәсем килә. Киләчәк Сабантуйлар белән котласым килә бит. Яхшы гына, чөнки безнең шәһәрдә 12-сендә булса, 13 июньдә основном авыл җирлекләрендә шулай ук Сабантуйлар булачак. Әлбәттә инде минем теләкләр һәм барыбызга да авыл җирлекләренә генә түгел, хуҗалыкларга да яхшы уңышлар алып, матур уңышлар алып, үзебезнең абзар теге бөртекләрне, шул азык культураларын җыеп,
шатланырга, куанырга язсын иде. Барысына бик зур рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Тыгыз графикта безгә вакыт тапкан өчен сезгә бик зур рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт. Менә безнең авыл халкыбызга шулай итеп безнең теләкләрне җиткерүе бит. Алар бит тоже нинди эшләр барган барсы да авыл халкы белеп торырга тиеш. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә. Кадерле тамашачылар, исегезгә төшерәм, бүген безнең студия кунагы булды Түбән Кама муниципаль районы башкарма комитетының җитәкчесе урынбасары Альфред Нигъмәтҗанов. Игътибарыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Сау булыгыз.